Assalamualaikum, esenmisiz, yurttaşlar, eşitdiler. Men ешқана енді yurttaşlar деп әлшейлерге де, дәүләкәнләргә дә эндәшәм, Федоровкаларга, сәрле башларга. Әлбәттә, менеке дә булган монда инде булар, чынлапта, yurttaşlar, чөнки минем балачагымның күп мезгилләре, күп вакытлары шушы иштәдә үтте. Мин Галим карт оныгы Шәриф Камал картны күз алдына китереп, бүген шушында басып торам. Урам ерак түгел. Бу мәктәпне мин дөресен әйткәндә белмим, менә монда мәктәп бар иде. Яза елгалары, истәлекләр. Менә теге чокырны беләм, мин анда күп көттем. Менә алай көне буе тигә камнадыр икән, көне буе кире төшәдер икән. И теге чокыр. Ишедә ике чокыр бар. Икесен теге не инде. Галим карт тәгеле әйтә торган менә дәвәрән ниләре буенда йөргән идек бит дип әйтер, бер заман уйларсың әле әйтерсең әле дип әйткән чаклары бар мәрхүмнең. Менә шул чакларны әле әйтеп басып торган насыйп булгандыр. Кадерле иштеләр, чын күңелдән котлыйм. Радик абый, аерым сиңа рәхмәт. Радик абый, аерым рәхмәт, чөнки чынлапта авылда шундый кешенең булуын бик мөһим, бик кирәк. Чөнки тарих инде туганнар, тарихта яңгылышырга ярамыйдыр. Ул уйлап чыгарып, теге авылга шул хәтле ел, бу кешегә шул хәтле дип күп булды инде андый. Барыбер дөрескә туры килергә тиеш. Менә мин ышанам, чынлапта Радик абый ул бик нык эзләнеп, азып, эзләп табып, мин уйлыйм шушы тарихны бүген сезгә сөйләп бирде. Кызганча каршы мин әле ишетелмәдем. Радик абый, син миңа биресең инде шул ниләрне ярыйм, мин укып чыгасым килә шулай. Бүген мин шофер булып килдем, бүген әти әниемне алып килдем. Шуңа да шатмын. Аларның әнинең туган авылына килүен, әтинең шушы нигезгә, шушы җиргә, шушы туганнар янына килү үзе бер өмер, үзе бер бәхет. Бик күп сөйләдек инде, барыбыз да күп сөйлибез, мин дә хәл чыгып күп сөйли башладым шикелле. Әйдәгез әле, туганнар, чынлапта җырлый дип әйттеләр бит инде. Җырлый дип әйткәч, чынлапта җыр белән дәвам итик. Тулпар атым дигән бер җыр бар. Ул малайчаклар турында. Малайчаклар чынлапта бик нык туры килә шушы ишле җирләренә, ишле якларына. Тулпар ат.